Чираттагы кунагыбыз белән аралашыйк. Бездә кунакта безнең хезмәттәшебез, популяр җырчы Айсылу Габдинова. Айсылу, сәлам. Хәерле иртәләр. Айсылу, сине без Мин татар акциясе кысаларында чакырдык. Әлбәттә, син әлеге акцияга татар булып туың белән үк катнашасың. Ләкин без беләбез, син әле татар кызы бәйгесендә дә катнашкан кыз бит, әйме? Шуңа күрә бер сорау, ул да булса, бүгенге замана татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Синең фикереңчә? Айваз катнашкан гына түгел, җиңгән дә элемент татар Субханалла, машалла дип әйтте ди хәзрәт. Әйтим әле, үзеңне мактамасаң кем мактар. Әйе, мин татар булуым белән бик горурланам. Шуннан да минем әнием татар теле укытучысы, әтием татар телендә җырлый һәм мин инде гаиләбездә гел татарча сөйләшеп үстем һәм берәр русча сүз чыкса авызымнан әтием гел тәнкыйть белдерә иде. Шуңа күрә менә әниләрем сөйли, мин 3 яшьлек кыз русча катыштырып сөйләшкән кешеләрне мен инде, конечно, түгел, әлбәттә дип гел төзәтә торган булганмын. Мин шундый бик Таләпчән. Телем минем саф татар телендә ачылды. Инде татар кызы нинди сыйфатларга ия булырга тиеш дигән сорауга. Замана татар кызы. Замана татар кызы, әйе. Минемчә, ул үзенең татарлыгы белән горурланырга тиештер, аны яшермәскә тиештер. Татар телен аңлаган кешеләр белән татарча сөйләшергә тиеш дип уйлыйм. Бигрәк тә татарлар белән. Акыллы, зыялы, белемле, тыйнак. Һәм инде хәзер кызлар бит инде алар өйдә генә утырмыйлар, үзенең эшләре белән дә актив шөгыльләнергә тиеш, һәм безнең милләтебезне танытырга, Үстерергә. әйе, үстергә тиештер дип уйлыйм. Заманында синең башкаруыңда без Алабутаны авылда үстем мин утап дигән җырны башкаруны хәтерлибез, әйме? Бу менә мондый экспериментлар без чөнки татар дигәндә әлбәттә ниндидер тарихи аспектын күз алдына тотабыз, әйме? Халык аспектын. Ләкин менә мондый экспериментлар да булырга мөмкинме синең уйлавыңча? Шушындый экспериментка барган кеше буларак әйт әле. Мин бит инде шушы эксперимент белән татар телен таныттым дисәң дә була. Чөнки аның турында Мәскәүләрдә дә сөйләделәр. Миңа килеп җиткән мәгълүматлар Италиядә дә, Төркиядә дә шушы җырны беләләр, җырлыйлар дип нәкъ татар телендә. Шуңа күрә әлбәттә бу миңа гына түгел, бу гомумән татар телен танытуга да Данил Сафаров язган яның сүзләрен этәргеч булды. Беләйдеңме син бу яңалыкны? Димәк инде туктап калмаска, алга таба да шушы юнәлештә эшне алып барырга кирәк. Бәлки, әйе. Айсылу, үзең Мин әле Оля гафу итегез, Оля Бузованың да бер җырын татарча җырлаган идем бит. Оля Бузова үзенең дус кызы турында әйткән кем? Оля Бузова бармы минем татарча кызым? Нинди җыры иде буның? Малы половин дигән. Башка ничек генә яңгырый? Бала бала мин, бала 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 мин. Шулай Данил Сафаров язган сүзләрен. Айсылу, менә син бит инде бүгенге көндә үзең дә менә шушы осталык дәресләрен бирәсең балаларга. Бүгенге менә татар балалары нинди алар? Бик яхшы сорау, рәхмәт. Чыннан да мин инде вокал укытучысы буларак, һәрбер татар баласына, алар татарча сөйләшмәсә дә, һәр вакытта да татар җырларын бирәм. Алар күбесе акцент белән кызганычка каршы җырлыйлар, әмма ләкин телне ватта җимерә, без барыбер татар җырын башкарга тиешбез дип әйтәм. Мин аларга, мин җырлыйсым килмә дисә дә, бу барыбер минем яктан ничектер мәҗбүри булырга да мөмкин, чөнки мин уйлыйм, татар җырларын алар башкарга тиешләр дип кызганычка каршы балаларның күбесе хәзер туган телендә сөйләшми. Һәм инде мин үземнән килгәнчә бу проблема өстендә эшлим. Алар синең менә әйткәннәреңне аңлыйлармы соң? Татарча син бит инде алар белән татарча аралашасың. Мине нәрсә шатландыра, менә мин килеп керәм мәктәпкә, әйме? Рус телле балалар да исәнмесез дип әйтәләр, миңа здравствуйте дип әйтмиләр, барысын инде белә, мин татар кызы икән, шуңа күрә инде татар балалар минем белән татарча сөйләшә, әйе. Айсылу, без син белән шушы урында саубуллашабыз, әмма ләкин музыкаль күчтәнәшеңне башкартмыйча җибәрмибез синнән матур күркәм җыр. Рәхим ит, сәхнә синеке. Hoş terəzələrini Көңілің киереп қаршыма Терезді
сен искен жилине. Ул жилер гади жили булмас, согыну хисим булар. Ул жилер хисим буларла, тик сенең өчен булар. Мин үзем дә бик мохтажмын назлы карашларыңа. Җилләрне үбеп җибәрәм синең тарафларыңа. Ул җилләр гади җил булмас, сагыну хисем булар. Ул җилләр хисем буларла, тик синең өчен булар. Ул җилләр гади җил булмас, сагыну хисем булар. Ул җилләр хисем буларла, тик синең өчен булар. Син шул җилләрне каршыла, битләреңне куй җилгә. Бәлки шул җилләр